Хаумағығыз. Башқұртстан Юлдаш телевидениеһында юл патруле тапшырыуын қарайһығыз. Бүгінгі сығарылышта. Башқұртстанда юл фажиғаһында бала һәләк була. Өфілі Ағидел аша күпердә юл эшсеһе тапала. Исерек водитель идаралығындағы Lexus 3 автомобильді төкөтә. Ошо һәм башқаларды хәзер үк карай алаһығыз. Башқұртстанда юл фажиғаһында водитель һәләк була. Авария Салауат қалаһында теркәлә. Республика дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматтары буенча, ошонда яшәүче водитель Nexia автомобилендә 1 май урамынан хәрәкәт иткәндә, уң яктан торган электр баганаһына бәрелә. Авария һөҗүмтәһендә водитель ашыгыс ярдәм килеп иткәнсе ян бирә. Билдәле булуынча, ир буга тиклем водитель праваларынан мәхрүм ителгән булган. Бала гомерен өткән юл фажигаһы 21 ноябрьдә көндезге сәгать 5-лә Стәрлетамак районында теркәлә. Якынча мәгълүматтар буенча, Стәрлетамак-Раевка юлының 15 километрында Hyundai еңел автомобиле менән John Deere экскаваторы бәрелешәләр. Авария һөҗүмтәһендә еңел автомобиль водителенең 9 яшьлек улы һәләк була. Водитель үзе, хатыны һәм уларның 2 яшьлек кызлары дәваханага озатылалар. Вакыйга урынында полиция эшләнә. Аяныслы хәлдән шартлары ачыклана. Башкортстанда зур аварияла 4 кеше зыян күрә. Улар арасында бер бала ла бар. Юл фажигаһы 23 ноябрьдә Әлшәй районында теркәлә. Якынча мәгълүматтар буенча 2 иномарка Hyundai Santa Fe һәм Ford Focus бәрелешәләр. Һөҗүмтәлә 4 кеше зыян күрә. 53 яшьлек ир, 49 яшьлек катын, 27 яшьтәге олы хатын, 10 яшьлек кыз бала дәваханага озатылалар. Әле бу хәлдән шартлары ачыклана. Тагыла бер капма каршы юнәлештә барган автомобильләр бәрелеше 21 ноябрь көне Өфе районында теркәлә. Мәскәү-Өфе юлының 1329 километрында Chevrolet Niva менән ВАЗ-2107 автомобильдәре бәрелеше. Авария һөҗүмтәһендә ВАЗ автомобиленең 61 яшьлек водителе ашыгыс ярдәм машинаһында ян бирә. Уның пассажиры булган 59 яшьтәге катын дәваханага алып барыла. Шулай ук медицина ярдәменә Chevrolet автомобиленең 47 яшьлек пассажиры мөрәҗәгать итә. Тикшерү эшләре алып барыла. Быга тиклем бер көн алдан зыян күрүчеләре булган тагыла бер юл фажигаһы теркәлә. Киске сәгать 7-лә Өфелә Аврора урамындагы 11-нче йорт каршыһында Mazda SX5 менән ВАЗ-2114 бәрелешәләр. Билдәле булуынча, иномарка автозаправкалау станциясеннән чыгып барган. Авария һөҗүмтәһендә Ватан автомобиленең 21 яшьлек водителе һәм уның пассажиры булган 23 яшьлек кыз медицина ярдәменә мөрәҗәгать итәләр. Үткән дүшәмбелә Өфенең геологтар урамында зур авария теркәлә. Lexus руле артында водитель йорт ихатаһында хәрәкәт итү тизлеген арттырып, вакытында туктап өлгермәй, бер юлы парковкаларга берничә машинаны төкөтеп үтә. Иң зур зыян Nissan Tiida автомобиленә тия. Унан башка тагы 3 автомобильгә эләгә. Шаһиттар әйтүенчә, Lexus водителе исерек килеш автомобиль менән идара иткән. Унан тыш водитель правалары булмаган. Япон иномаркаһының хуҗаһы машина аскысының йөреп карарга дусына биреп торган. Үзе пассажир урынына утырган. Төкөлгән автомобильләр хуҗалары күрһәтелгән зыян хакын һанайдар. Өфеле Ағидел аша күпердә юл эшсеһен тапайдар. Юл фажигаһы төнгө сәгать 3 тирәһендә теркәлә. Республика дәүләт автоинспекцияһы мәгълүматтары буенча, Оренбур өлкәһендә яшәүче 26 яшьлек егет ВАЗ-2112 автомобилендә Зәки Вәлиди урамы ягыннан барганда, юлда ремонт эшләрен башкаручы 45 яшьлек Өфеле яшәүче ирде тапата. Авария һөҗүмтәһендә юл эшсеһе вакыйга урынында һәлак була. Тикшерү эшләре бара. Өфелә яуләрнең махсус юл аша чыгу урынында пенсионер катын автомобиль тәгәрмәсе астына эләгеп һәлак була. Юл фажигаһы үткән юма кисендә була. Дим шоссеһында 27 яшьлек кыз Kia Rio руле артында махсус юл аша чыгу урынынан үтеп барган 62 яшьлек яулы катынды тапата. Бәрелү көсе яулының кәүдәһен каршы килгән Nissan Qashqai автомобиленә ташлай. Һөҗүмтәлә катын вакыйга урынында һәлак була. Белоретта юл аша йөгереп үткән мәктәп укучысы автомобиль тәгәрмәсләре астына эләгә. Был хәл октябрьдән 50 еллыгы һәм Алексеев урамдары сатында була. Юл фажигаһын хәвефсез кала системаһының видео күзәтү камераһы теркәй. Видео исбатлавынса үсмер юл аша хәвефсезлегендә инанмаенса юл кагыйдәләрен һанга хукмаенса үтә. Белорет телевидениеһы мәгълүматтары буенча бала медицина хезмәткәрләре тарафыннан каралгас, өенә кайтарыла. Өфеле автобус янып бетә. Янгын 21 ноябрьдә Орджоникидзе районында урынлашкан Звезда кафеһы янындагы парковкала сыга. Ут ялкыннары эсендә калган транспортты ярты сәгать эсендә һүндерәләр. Әмма пас тергезерлек түгел. Хуҗаһының һүзеннән автобус регистрациянан алынган һәм 1 ел тирәһе эксплуатациягә бирелмәгән. Зыян күрүчеләр юк. Тагыла бер янгын үткән чаршамбы Стәрлетамакта була. Автоүзәк янында бер юлы 3 автомобиль яна.
Янгында гаепләнүдә мөмкин булган кеше видео теркәү камераһы объективына эләгә. Видеонан күренүенсә, ул ашыгыс рәвештә автомобильләрде ниндәйдер шыйкса менән һибеп сыга, шуннан һуң күп тә үтмәй ялкындар күренә башлай. Вакыйга урынында коткаручылар, полиция һәм медицина хезмәткәрләре эшләне. Янгын 1 сәгать тирәһе вакыт эчендә һүндерелә. Һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр юк. Һаулыкны һаклау министрлыгы водительләрнең медицина хезмәткәрләреннән каралу тәртибендәге яңа үзгәртмәне туктатып торырга булды. Водительләр өчен мотлак рәвештә бирелә торган документты алу тәртибен регламентлаган приказдагы үзгәрешләр 22 ноябрьдә инделдерергә тиеш ине. Барлык автомобилистларга алкоголизм менән сирләүде күрһәтүче ЦДТ маркерына кан бирергә талап ителә ине. Амфетамин, барбитурат, каннабиноид, кокаин, метадон, опиат кебек психоактив маддәләрнең барлыгын тикшерү өчен һәйдик анализы бирүдә индерелгән. Ошондай справкалар бирүсе илдең медицина учрежденияларында был көндәрдә бик зур сираттар барлыкка килде. Чөнки кешеләр медицина справкаларына элекке хак 720 сум менән алырга ашыгалар ине. 22 ноябрьдән башлап медицина тикшерү хакы мәртәбә арттыр дип көтәләр ине. 5570 сумга тиклем. Өфе водительләре автомобиль менән идара итәргә рөхсәт итүче правалар алу өчен кирәкле справкалар алу максатында тура мәгънәле медицина учрежденияларын штурм менән алалар. Халык справканы 720 сумга сатып алырга мөмкин булган адаккы көн дип уйлаган. 22 ноябрьдән уның хакы 5000-гә тиклем артырга тиеш дип көтелгән. Шундай озын сираттарның берен Братья Каденцевых урамында урынлашкан медицина йортында видеокамерага төшереп алгандар. Был урындан китә алырга ашыгучылар юк. Халыктың хафаланганын күз уңында тотып, Россия Федерациясының һаулык һаклау министры Вероника Скворцова әлеге вакытта водительләр өчен медицина тикшерелү тәртибендәге яңалыктарды индергән приказды вакытлыча туктатып торырга карар итте. Тиешле приказга министр кул куйган һәм дәүләт теркәлүенә ебәргән. Региондарда адекват хактар булдырылууда эффектив күрһәткечләргә ирешү максатында медицина тикшерүдә кулланылган методтарга өстәлмә анализ яһаласак. Автомобиль хуҗаларының күбеһе юл фаҗигаһендә гаепле булмастарына инана. Әмма статистика киреһен күрһәтә. Әгәр дә аварияла гаепле булһагыз, автомобильне үз кесәгездән тергезергә туры киләсәк. Каска бар, тик уның хакы ла бик югары булырга мөмкин. Бұл туралы ОСАГО 24 вәкиле аңлатып үтер. Каска бывает двух видов. Неполная каска – это страхование машины от ущерба, полная каска – это страхование от ущерба и угона. Тарифы каска устанавливает каждый страховщик самостоятельно. Факторы, влияющие на стоимость полиса каска – это возраст, год выпуска автомобиля, стаж водителя, марка, модель и класс автомобиля. Көн һайын юлдарда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шуларның күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлдарындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларны тупланык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү җитә. Өфөлә Эске эшләр министрлыгы идаралыгы йортының капкаларына автомобиль бәрелә. Инцидент Шафиев урамында була. Видеоның күренүенсә водитель аварияла гаепле булусы юлга сыгып барган икенче автомобильгә бәрелмәскә тырыша. Әмма нисек кенә тырышһа ла бәрелеүдән каса алмай. Туктап өлгермәенсә идараның зур капкаһына төкелә. Социаль селтәрләр менән кулланучылар фикеренсә, уга борылырга түгел, тура баруын дәвам итәргә кирәк булган. Барыбер бәрелеүдән ситтә торып кала алмай. Тик автомобиль ремонтын үзе түләмәс ине, ә болай бәрелеүгә сәбәпче булган автомобиль китте барды, дип хукранылар комментаторлар. Зыян күрүчеләр турасында хәбәр ителмәй. Юл фаҗигаһе шарттары ачыклана. Бәләбәйдә яшәүче водитель уның парковкала торган машинаһын бәрдереп каскан 7-нче модель ВАЗ автомобиле хуҗаһын танусы шаһиттарды эзләй. Видео күзәтү камераһы язмаһынан күренүенсә, кагыйдә булусы бәрелештән һуң үзенең автомобилен игътибарлы карап сыга. Ә зыян күрүче машинага әйләнеп тә карамай. Шуннан үзенең ВАЗына ултыра ла вакыйга урыныннан югала. Якынча мәгълүматлар буенча төкелү вакытында ул телефондан һөйләшеп барган. Өфө аэропорт трассаһында сабыш оештырган 3 атты шаһиттар видеога төшергән. Социаль селтәрләр менән кулланучылар фикеренсә, аттар трассанан ярак түгел булган Зубово касабаһынан каскандардыр. Бында улар Камау аша һикереп, Йәнле магистральгә сыгалар. Унда машиналардан өркүп, баш калаягына сабалар. Өфөлә осып сыккан тәгәрмәс сак зур аварияга сәбәпче булмай кала. Бұл хәл 7 ноябрьдә Дан бульвары тукталышы эргәһендә була. Төрле яклап төшергән видео Инстаграмда басыла. Машиналар агымы проспект буенча барганда берәүһе астыннан оскондар оса башлай. Адак уның тәгәрмәсе ыскынып сыга. Хәрәкәт итүнең барлык буйлары аша тәгәрәп үтә. Бер автомобиль каршыһына эләгә. Уның тәгәрмәсләре астында кала. Автомобиль үзе осып китердәй булһа ла юлын дәвам итә ала. Шаһиттар әйтүенсә, тәгәрмәсен югалткан водитель әллә үзен ныгытырга оныткан, әллә уга игътибарһыз монтажниктар тура килгән. Нимә менән тамамлангандыр, хәбәр ителмәй.
Бер ир Өфөнең Лесной проезд урамындагы ихаталарның береһендә дөрес парковкаланмаган автомобильләргә эт тизәге бәрә. Шул күренештең береһе видеокамера объективына эләгә һәм социаль селтәрләргә басыла. Ошонда яшәүчеләр хүзеннән әллә күпме машина бысранганда инде. Өфөнең Инорс бистәһендә дрифт һөюсе водитель парковкала торган автомобильгә төкелә. Инцидент 1 ноябрьгә карай төндә Инорс бистәһенең транспортная һәм Муштиков урамнары сатында була. Экстремаль йөртүдә яраткан водитель бәхеткә каршы эргәһеннән үткән автомобиль менән бәрелешмәй бернисә урау үтә ала. Әмма бер вакыт автомобильдә хырындыра башлай. Водитель машинаны йөртү һәләтен югалта. Видеода хырындыру вакытында булган резинаның сыелдау тавышы һәм бәрелеү ишетелә. Фонарь яктылыгында күренүенсә дрифт хисенә бирелгән автомобиль парковкала торган машинага бәрелә. Социаль селтәрдә шаяртып әйтүләренсә, дрифт батшаһы. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ею можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. ОСАГО 24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Надоели пустые флаконы из-под бытовой химии? Наполни их. Качественно, недорого и экологично. Чистая польза. Ищи нас в ТЦ Мега возле супермаркета «Ашан». Туры по всей России и миру. Турагентство «Отдых и лечение». Город Уфа. Улица 50 лет октября, дом 16. Телефон 273 44 10. Набираем в команду молодых и активных. Начни зарабатывать достойно с Мегаполис недвижимость. Звони 8 937 341 04 77. Уфа, Верхняя торговая площадь 4, офис 901. Выкуп авто. Продажа авто. Трейд-ин. Кредитование. Автосалон Баш Автотрейд. Счет в вашу пользу. Первая автошкола. Обучение на категории А, Б и БЕ. Надежно, с гарантией вашей безопасности. Звоните 293 4606. Код города 347. Үзегезнең видео язмаларыгызды бәйләнеш тәсилләрендәге безнең төркемгә я булмаһа 8927 350 63 94 WhatsApp хандарына ибәрегез. Һез юл патруле Өфө программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булсын. Һау булыгыз.